Ринат, бәлкім бұл сұрауға да жауап беріп кетербіз, чөнки мен көрәм, кешеләр ничектер ойлыйлар пандемия каядыр китте, һәм җиңе суап куя башладылар, күп кешеләр ишамый башладылар. Тагын бер тапкыр кабатлыйм сорауны, безнең районда коронавирус белән авыручылар саны бармы һәм үлү очраклары булдымы? Бу сорауга җавап бирү өчен искә төште, ничек башта башланды, тагын шуны әйтеп торасы килә. Biz инде җирилек администрация, лекциялар укып, менә шундый шигырь килергә мөмкин, менә шулай үзен проявлять итә, шундый бараның особенностьлары. Һәм кеше ышанмыйдыр, юк, ул уйлап чыгарган нәрсә, ул безгә килмәячәк, безне Аллаһ Тәгалә саклаячак. Менә шулай кеше уйлап йөргән. Һәм менә мин әйткәнчә май бәйрәмнәре үтүгә кунаклар монда кайтты, Казаннан кунаклар кайтты, Мәскәүдән кунаклар кайтты, бәйрәм утырттылар, хотя булды ограничительный мероприятие, кеше нигәдер сакланмады. И менә шансын таралды инде безнең инфекция коронавирусына, и анда инде безнең саны китте инде, анда 10, 30, 100 һәм саны бик күп булды инде без анда үзебезгә уксаны салмыйдыр, без аларны Казанга җиткергә тиешлек, безнең көнгә 4-5 машина Казанга җөрийди шул кешеләрне итеп инде урнаштырып, томография аркылы, аннары томография внимание булса, шул инфекционный больницага салып, әле ул вакытта инфекцион больница төзеләде генә РКБга, 7нче групп больницага. Эш бик каты булды. Әлбәттә, ул көннәргә чагыштырганда, бүген көндә инде әзрәк тынычрак. Кеше дә аңлый башлады, кеше дә ышана башлады. Барыбер кеше куркып тора. Аннары үзебездә инфекционный госпиталь эшли башлагач, biz инде үзебезгә алабыз, Казанга озатмыйбыз, үзебез дәвалыйбыз. Ләкин кеше менә шул күпчеләүләрне күрмәйчә уйлый башлады, инфекция китте, инфекция бетеп бара һәм үзен иркенрәк тотырга ярый дип уйлый кеше. Ләкин мин аны кешеләргә әйтәсем, ашыкмыйча уйлап кына барасы җирләрне, чакырасы кунакларны, барысын теге взвешенно гына эшләргә, чөнки вопрос әле барыбер серьезный, пандемия бер кайда китмәде. Сөйләүче кешеләрнең саннары әле бүгенге көндә күп. Менә бүген генә инфекционный госпитальгә 3 кеше керде яңадан. Үлү очраклары булдымы сарайда? Үлү очраклары булды бездә, әлбәттә инде алар була. Чөнки барыбер коронавирус шундый авыр шир, әгәр үзе үлүгә китермәсә дә, ул осложнение китергә мөмкин, үпкә ягыннан, йөрәк ягыннан, баш миенә тромболар утырып, шундый осложнениелар бирергә мөмкин. К сожалению, инде анысы кеше үлә, әлбәттә, ул кызганычка каршы без беренче тамыз анда чакта, чөнки шул хәтле көчле процесс бара. Аны инде дарулар белән дә туктатып булмый. Мин уйлыйм инде безнең балык бистәсендә аны дәвалар өчен бүтән кирәк дарулар да бар интернет бездә шәй. Дарулар бар, әлбәттә, кыйммәтле дарулар. Мәсәлән, эноксипарин, кликсан дигән дару, мисал өчен генә әлегә аны аптекада тапылмыйдыр. Хәзерге моментта ул безнең больницада бар, без аны ясыйбыз, эшлибез, шуңа күрә обеспечение лекарственное безнең тулысынча. Менә прививка, вакцинация башланды. Егет, менә ул турыда сөйләшергә Ринат. Вакцинацияны күп кеше ясактырга курка. Аның өчен куркырга кирәкме? Сез менә табиб буларак нинди киңәшләр бирер идегез? Менә кем приемга килә, мин алардан сорыйм инде. Сез прививка эшләттегезме, юкмы дип инде. Һәм алар әйтәләр, юк, мин куркам ди. Мин әйтәм, сез нәрсәдән куркасың? Син прививкасыннан куркасыңмы, или коронавирустан үзеннән куркасыңмы? Нәрсәдән күбрәк куркасыз дип сорыйм мин кешеләрдән. Алар инде уйга баталар. Әлбәттә, инде коронавирус белән чирләү ул куркынычрак. Шуңа күрә чирләмәс өчен, аны куркып утырмас өчен ясарга кирәк прививкадан. Нигәдер без бу коронавирус прививкасыннан куркабыз? Әлбәттә, аны тиз арада эшкәрттеләр, ясадылар. Ләкин ул узды бөтен этапларны. Исәлме, әгәр әле без көз көне мәсәлән анда 2нче этап бара икән, әле 3нче этап бара икән, әле дип сөйләшсәк, инде бүген менә безнең иртәгә апрель 21 елның 4нче ае китә. Инде бүгенге көндә вакцинация уже в полном объеме бара. Без районда гына 700 кешене уже прививать иттек. Алар барысы да исән сау. Әлбәттә, булырга мөмкин проявление иммунный ответа, инде ул поствакцинальная реакция батала. Әзәк температура булырга мөмкин, әлбәттә, әзәктән сызларга мөмкин. Но вакцинация необходима, чөнки коронавирус бездән бер кайда китми.
Әлбәттә, безнең өчен бар риск заразиться коронавирусной инфекцией. Ул шул ук кибетләрдә, шул ук урамда, кунакларда, эш урынында, мәсәлән, үзебезне саклар өчен һәм әлбәттә ул инфекцияны өйгә кайтмас өчен без уйларга тиеш үзебезне дә, без уйларга тиеш үзебезнең якыннарыбызны да, шуңа күрә вакцинация ясарга без тиеш. Мәсәлән, вакцинация белән без бит инде җиңдек шундый чирләрне, мәсәлән, полиомиелит, андый нәрсәне, ул тоже вирусный инфекция, без аның турында хәзер ишеткәнебез дә юк. Без беләбез, что ясарга кирәк балаларга вакцинация, ул булмас өчен. Элек бит аның белән кешеләр чиләде. Янда булды паралич диафрагмы, кеше суламыйча үләдри андый чирдән. Мәсәлән, кызамык, краснуха бит инде, кол, менә алар барысы да элек шул хәтле күп иде. Элек мәсәлән әтиәңләр сөйләшәдри, менә без алман сөйләдек, шуңа сөйләдек дип. Но әлбәттә инде осложнениелар булып, аннан үлгән кешеләр тоже булды. Но бүгенге көндә шул прививка керткәннән андый сөйләр уже безнең не фиксируется. Минем аны дөрес әйткәндә, менә мин үзем инфекционист булсам да, минем мәсәлән корьны интернатурада бер тапкырына күрдем, и то ул чит илдән кайткан бер кеше иде. То есть, шул вакцинация белән без аны җиңдек, ул юк хәзер. На самом деле, ул көчле чир, ул авыр чир. Шул ук, мәсәлән, дифтерия тоже бик авыр чир. Әле мин кайтканчы 97-ләрдән, 98-ләрдә инфекцион отделениедә сөйләүчеләр бик күп иде, үлгән кешеләр дә бар иде дифтериядән. Но без шул прививка ясап, без инде аны җиңдек. Шуңа күрә коронавирусында без шулай вакцинация ясап кына җиңә алабыз дип уйлыйм. Чөнки әгәр без аны ясамасак, кеше уйласа, мин чирләдем һәм мин аның белән бүтән чирләмим дип уйласа, алай түгел, чөнки антителаларның саны кими һәм антитела организмны саклап бетерә алмый коронавирустан. Шуңа күрә обязательно сара кирәк вакцинация, именно бу вакцина ул 1-2 елга чыдарга тиеш, антителаны тотырга тиеш сан. И, наверное, безнең в скором времени коронавирусқа вакцинация ул безнең обычный календарь төсле барачак. Качан без балаларга, мәсәлән, гепатитка ясыйбыз 0, 1, 6 месяцта, мәсәлән, или качан без ясыйбыз АКДС дигән вакцинация 10 елга бер ясыйбыз, чтобы поддерживать уровень антител. Шуңа күрә нам куркырга кирәк түгел. Әлбәттә, вакцинация ясар алдыннан карый врач, ул инде әйтә, ярыймы, ярамыймы. Чөнки мәсәлән, кайбер кеше әйтә, минем йөрәк авыры, минем үпкә авыры, миңа ярамыйдыр дип, алай түгел. Чөнки мин әйткәнчә, как раз сердечно-сосудистые заболевания, бронхолегочной системы, алар инде коронавирус ләксә, как раз шул кешеләрнең күбрәк осложнениялар була, и безнең районда шул үлгән кешеләр коронавирустан, опять-таки, шул осложнение аркасында инде. Мен уйлыйм, безнең балык бистәләр сине ишетер дип, Ринат, менә бу киңәшләреңне шулай бит. Һәм иртәме соңмы бәлкем алар прививка ясатырга килерләр безнең хастаханәләргә. Алла бирсә. Мин тагын шуңа да ышанып калам, коронавирус киләчәктә менә шулай без аны тарихка кереп калган шундый бер куркыныч әйбер кебек кенә искә алып сөйләшербез. Әйтәгез әле, Ринат, менә синең гаиләң турында әйтик әле. Мин гомумән ул темага сөйләшергә бик яратам, гаилә турында. Гаилә белән таныштырып китәләр. Хәле шифтәң пассиятны кысыйны, кем исемле ул, ничә балагыз бар? Менә шул хакта да сөйләшик. Минем иптәшемнең исеме Талия була. Ул үзе туу белән Бөгелмә районыннан, без аның белән бергә укыганык институтта, шунда танышып киттек тә. Ул бетерде фарм факультет, ул провизор специалист буенча. Шул танышкач, бер ара җиргәч инде, мин целевое направление булгач районга кайтырга мәҗбүр булдым инде. Әле ул Казанда эшләп йөрде. Шул узак уйлап йөри инде, кайтырга мәҗбүр дип алҗыны. Аннары, чөнки үзе Бөгелмәдән булса да, алар аннары гаиләсе белән күчтеләр Казанга. Ул инде Казанда яшәп, авылга кайту турында сорау торадыр инде. Ләкин инде мин үземнекен алдым дип әйтик, мен авылга кайттым. Шул бүгенге көндә безнең 2 бала бар. Улысы кыз Мәрьям, аңа 3 ярым инде, ахырсы 5 аймы. Ахырында без 3 яшьлек җиргә бәбиегезне 3 яшьтә икәнен аңлаткансыз. 3 яшь точно бар инде, анда күпме айдыр инде ансында әйтәм. Малай туды, менә ноябрьдә 4 ай булды ансына. Шул ансының исеме Шамил, менә бүген көндә шулай 4 Матур итеп яшәп ятабыз. Яшәп ятабыз, ләкин
Yaşarının benim yarıda vakti bayınızda öteyinde vakti şunu yarak deyip şulay juvatam demin iteşini benim onları da jingirak bulur deyip şulay yarak. İyi mühimi siz birge. İyi, Şulay şulay. Kileşekке nindi planlar var Rinat? Geleceklerini uylap bugün künde indi işleri bilgili şuna göre plan desteği bilgili ne işleybiz koronavirüsüne jingerge kirek şu rayonumuzun medisina revişini ko'tarishga kerak. Bugün künde şu. Hem rayondaşlarımıza matur tileklerimiz. Isen-sağ bulagыз, isen-sağ bulayıq, yaqınlarınız bilan birge şirlemegiz, özünüzni saqlagız, özünüzni barlagız. Şu. Men bilan ko'rishmasga yazsin şu. Görüşürge yazsın. Ama lekin hastaxonada tugul, bayramlarda, uramlarda şulay bir matur etip yaşayık. Hem inde sizin bilan dostlar biz sabırlaşabız. Selamet hem baxtli bo'lasiz.